Fevral ayında medeniyet saytında, Omsk өлкәсенең medeniyet saytında jurnalistlar konkursu үткәрелә дигән игъланны күргәч, иң беренче теләк шул конкурста катнашып карау булды. Һәм менә бүген инде нәтиҗәләр билгеле булып, без җиңүчеләр рәтендә билгеләндек. Бу мине безнең газета өчен, татар дөньясы өчен бик зур дәрәҗә дип саныйм. Алдагы конкурсларда тагын шулай катнашып, дәрәҗәләр урыннарга насыйп итәргә язсын, ирешергә насыйп итсен. Не кадәр коллектив катнашкан иде бу конкурста? Бу конкурста 83 эш барлыгы катнашкан. Шул эшләр арасында инде иң яхшы телевизион сюжетлар, иң яхшы газета публикациялары. Без татар дөньясының Вести из районов дигән рубрикасын алдык һәм бер ел буена районнардан килгән хәбәрләребезне бирдек һәм лучший раскрытие тема дигән номинациядә катнашып, менә шушы дәрәҗәгә ирештек.